Сабан туйлар чыры башланып китә. Бу атнада милли бәйрәмебез район үзәкләрендә узачак. Халкыбызның гореф-гадәтләрен саклау, иҗади дуслыкны ныгыту максатыннан 13-нче тапкыр театраль сабан туй үтәчәк. Матур бәйрәм турында без Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры директоры Фәнис Наил улы Мусагитов белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез, Фәнис әфәнде? Хәерле көн, исәнмесез? Театраль сабан туй бу инде уртак проект. Монда берничә оешма катнаша. Менә буларның төп оештыручылары белән дә таныштырып китсәгез иде. Бу сабан туйларны без 2005 елны башлап җибәрдек. Ул вакытта инде ул уйнап кына башланган әйбер иде. Әле хәтеремдә Туфан абый белән сөйләшеп торганнан соң теге татар уеннарын, сабан туйларны киң җәелдергә дип һәм артистларны бит инде без гел сәхнәдән генә күрәбез. Сәхнәдән, залда утырып, күбесенчә, әмінә монда безнең фикер бар ие шундый артистларны башка яктан да, аларның ничек итеп киен тәбелә су ташыганнар, ничек итеп көрәшкәннәрен, ничек итеп сабан туй уеннарында, татар уеннарында катнашканнарын күрергә һәм күрсәтергә теләгебез зур иде. Моның инде президент безнең Рөстәм Нургалиевичның ярдәме белән үткәрелә бу. Ул приз куя сабан туй батырына. Һәм мәдәният министрлыгының карамагында үткәрелә. Ну, элек-электән килеп калды, без үткәрә башлагач инде аны без ел сайын сабан узмаса да, менә безнең 3 тапкыр узмыш калды ул. 2005 елдан соң без Кәрим Тинчурин театрына йөкләнгән. Һәм без ел сайын карыйбыз яңа урында уздырырга тырышабыз аны. Нәрсә өчен дигәндә, безнең һәр районны үзебезнең менә шу татар театрларының, татар театрлары гына түгел, хөкүмәт театрларының артистларының белән таныштыру да әле бу. Аларның уеннарын күрсәтү, алар белән бергә әңгәмәгә керү. Фотографияларга төшү, видеога төшәләр. Менә шул хәтле күңелле булганга якынайту була. Һәм быел без Апас муниципаль районында үткәрергә булдык. Ул якта біз әле бір тапқыр Буада уздырган идек. Һәм менә икенче тапкыр инде Апаста уздырырга булдык. Чөнки ел сайын карап торабыз. Ел сайын Камар ягында бер уздырырга һәм башка якта бер уздырырга. Менә Казанның тирәли әйләнеп йөрибез дияргә була инде. Ләкин ераккарак китеп тә, Чаллыда да булды. Менә Сабада гына 2 тапкыр булды. Без аның үзенчәлеге бар. Ул яктан безнең туры килде шундый вакыт. Теге сабантуй урыннарына үзләренең сабантуй узганчы кирип булмый. Районның сабантуй узганнан соң гына кирип була анда. Һәм әле сез Апаста узачак урын белән танышмадыгыз булып чыга. Танышуын кайтып танышып килдек инде. Рауль Фәритович белән без утырып сөйләштек. Нәрсәләр кирәк, ничегрәк эшлибез. Анда бит ул шул вакытта һәр район, кайсы районда уза, үзенең визит карточкасы кебек бер 15 минутлык тамаша әзерли. Алар үзләренең үзенчәлекләрен күрсәтәләр һәм менә быел телләр һәм халыклар дуслыгы елы буларак менә шуңа да багышлыйбыз. Татар теленә багышлаячакбыз. Үзебезнең менә шунда узган мәдәни чараларыбызны. Һәм бик күңелле була, ул төрле як районнардан, әле якын тирә районнардан киләләр. Менә Бода уздырган вакытта безнең Ульяновскидан да, Чувашиядән да, Марыйдан да, бик күп районнардан килә, Башкорттан да киләләр. Кунак булып кына булса да киләләр. Нәрсә өчен әйтәм, кунак булып кына кайбер әйберләргә безнең мәсәлән көрәшкә анда катнашала. Только бір дәүләт театрында эшләп, 1 ел эшләгән кешеләр генә. Һәм таләпләре бар. Артистлар гына. Анда җитәкчеләр дә катнаша алмый безнең көрәшкә. Анда бүтән эшчеләр дә катнаша алмый. Анда артистлар гына. Бармы соң безнең көрәшчеләр? Бар, бик күп алар. Һәм әле безнең бит инде президентыбыз машина куя батырга. Шул машинаны тоткан кеше 5 сабан туйда катнаша алмый. Аннан соң гына катнаша. Ләкин безнең шундый кешеләр бар, кайберләре 2 машина алганнар да. Менә шул 5 сабан туйны узып, аннан соң катнашып, тагы бер машина алган да бар. Һәм төрле бу нәрсә өчен эшләнә. Һаман бер үк гәүдәле кеше чыгып, һаман сайын җиңел булмасын өчен. Безнең бит яшьләр дә килеп тора.
Менә теге елны булмады инде 2020-дә, 19-нчы елны безнең бик каты итеп көрәштеләр. Анда Минзәлә җегете һәм безнең менә Алмаз артистыбыз белән гәүдәгә дә зур иде. Ну, бер ялгышлык эшләде Минзәлә җегете. Алмаз аны кичермәде, сразу җигеп тә куйды. Менә ялгышлыклар да эшләргә ярамый. Һәм бу стимул безнең артистларыбыз өчен. Алар әзерләнәләр. Ел буена әзерләнәләр алар. Ел буена. Ул бит әзерләнү булай гына түгел. Анда җигәргә дә кирәк, анда үзен физик формада тоталар үзләре. Әлбәттә. Шуңа күрә призлар да бик әйбәт. Менә хәзер Мәдәният министрлыгы безнең бик яхшы призлар бирә башлады. Шуңа күрә һәрбер уенга катнашкан кешедә алар үзләре приз алалар. Беренче, икенче, өченче урыннар. Әлбәттә инде Апас халкы зур түзенсезлек көтә бу вакыйганы. Барлык кунакларны да чакырып, безгә шулай Равил Фаритович язма җибәрде. Әйдәгез шунда бергәләп карап китик. Карыйк. Кадерле ян кардәшләр, хөрмәтле якташлар, 20 июнь көнендә сәгать 10-да Апас район җирлегендә Сабантуй мәйданында 13-нче театраль Сабантуй үтәчәк. Һәрберебезне шунда чакырабыз. Һәм инде ул көнне безнең матур концерт программасы булачак, төрле спорт чаралары, үзенә бер төрле кызык уеннар. Барысын да шунда чакырып калам. Һәм инде Апас халкы бик кунакчылы халык, көтеп калабыз. Апас халкы чыннан да кунакчыл, мин үзем дә Апастан, ә сезнең театрда бит әле шулай безнең якташларыбыз эшли. Әйе, безнең театрыбызда менә инде күп еллардан бирле үлчәгеләм эшләп килә. Без Апаска да еш кайтабыз. Теге спектакльләребез белән ниндидер чаралар булган да чакыралар. Чыннан да Апас халкы бик кунакчыл халык. Менә Равил Фаритович белән без инде сөйләшү вакытында да нитеп калдык, теге сизелеп калды. Ул Равил Фаритович конкретно әйтә, менә ничегрәк нәрсәләр эшләргә кирәк, без нишәргә тиеш, һәр вакытта теге ноктасын куеп сөйләшә торабыз. Шуңа күрә оештыру зур нуктада булуы без моңа шикләнмибез инде шулай бит. Мин дә шикләнмим, һәм теге кайбер районнарга барганда башта шикләнеп торасың бит инде. Ничегрәк булыр? Таныш булмаган районда ничегрәк булыр? Алар ничек җитди карарлармы? Шуңа күрә Булар бит башын башлап җибәрә торган өлеше, ул бөтен Апас районының үзенчәлеге һәм мәдәнияттәме, сәнгатьтәме һәм теге уку ягындамы, анда балаларында катнаштырырга була. Анда нинди генә менә үзеңнең иҗади теге очышларың бар, бөтенсен кулланырга була. Инде әйткәнебезчә, Сабантуйны олылар да көтеп, яратып алган бәйрәмебез шулай бит. Кичкенә чакта бигрәк тә инде Сабантуйларны көтәбез, махсус күлмәкләр тектерәбез, кызлар, әзерләнәбез. Сез үзегезнең бала чактагы Сабантуйларыгызны хәтерлисезме? Нишләп хәтерләмәскә икән инде, мин кичкенә вакытта без көрәштек, һәм олырак булгач инде әле уку вакытында да 10нчы классларда укганда, бездә 11 юк бит инде әле 10нчы классларда укганда да мин бер генә тапкыр теге батыр калмадым, анда тәкәләр хайран. Безнең укган вакытта да без шулай итеп җөрдек инде. Педагогия институтында укыдым мин беренче, минем дипломым шуннан. Һәм ул вакытта да, һәм ат чабышларында да катнаша идек, ул ягы да калмады. Гомумән кичкенәдән Сабантуйга теге мороженое ашарга, анда туңдырма ашарга һәм лимонад эчәргә, шундый кибетләрдәге юк иде анда әйберләр. Шатланып, тансыкланып төшә идек, һәм ул вакытта инде безгә теге кичкенә генә бер бүләк бирсәләр дә инде башыбыз күккә тиеп Буйсыннан да шулай әйе. Анда Сабантуйларда әймәнгә кирип кала шушындай хәтерләр. Әйтеп узасым килә, безнең бит Арча ягында, мин Казанбаш авылында, менә 12 көнне анда була Сабантуй, 13 көнне инде безнең Арча районында булачак. Чакырып калам. Ул Казанбаш авылы, ул данлыклы авыл. Анда Мөхәммәд Мәгдиевләр, анда Диас Валиевләр укыган һәм укыткан дип әйттек. Гариф Ахуновның әтисенең кабере шунда. Бик данлыклы авыл, бик күп кешеләр чыккан һәм Сабантуйлар гомумән безнең татар авылларында гөрләп һәм шундый матур итеп уза. Кыска гына әйтеп китсәк буламы, театр бүгенге көндә менә җәйге көннәрдә нәрсәләр белән яшәячәк? Без хәзерге вакытта менә Нәүрүз фестиваленә катнашабыз. Бүген безнең спектакль анда һәм тагы икенче Галәм әгълам дигән Мөдәррис әгъламга багышланган спектакль чыгару бара. Ул бик зур һәм иҗади шәхес ул. Мин аның белән очрашып, сөйләшергә һәм төрле
утырышларда булырга туры килде һәм мин аны якыннан беләм. Тамашачыларны чакырып калабыз. Ул 30 көнне була, 30 июнь көнне һәм аннан соң инде 1 июнь көнне без концерт белән ябачакбыз үзебезнең сезонны. Ярар, без сезгә уңышлар телибез. Сабан туйларыгыз, премьераларыгыз барысы да зур дәрәҗәдә узсын. Сезне һаман да шулай көтеп калабыз. Көнегез дә бүгенге матур булсын. Инде килеп, көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Рәхмәт барыгызга да. Тамашачыларны көтеп калабыз.